Безгә яңа гына килеп кушылучыларга искәртәбез, дуслар. Бездә бүген кунакта Гөлүс Хәбибрахманов һәм 25 апрель көнне Ленин исемендәге Мәдәният сараенда кайнар хитлар концертында ул да булачак, ул да катнашачак. Нинди җырлары белән икәнен сорап тормыйбыз, җырлар темасына күчәбез. Гөлүс, җырларны сайлаганда кемнең фикеренә колак саласың да ничек итеп сайлыйсың аларны? Ой, менә бу җырларны сайлау дигәннән Бу бит инде һәрбер артистның үзенең фишкасы, йөземе, җимеше һәм башкасы булырга тиеш диләр. Менә миңа бүгенге көндә ышансагыз да, ышанмасагыз да, көненә бер 5-6 кеше композитор шикелле булган кешеләр дип әйтим инде, җырлар җибәрәләр. Әле түгел прям нитеп җибәрәләр, WhatsApp-тан да җибәрәләр. Шикелле булган. Автор башкаручылар. Автор башкаручылар дип әйтик инде күбесенчә. Ну, композиторлар да бар инде. Без бик көчле итеп сайлыйбыз дип әйтим, соң чөнки мин үзем генә сайламыйм җырларны. Минем бит инде тоже команда бар, үзем генә түгел, берничә кеше киңәшләшеп, әлбәттә, сүзләреннән башлап, көен, аранжировкасын кайда, ничек эшләтергә, аны бит әле җырны алдыңда бетте түгел, аны бит әле эшләтергә кирәк. Эшләгәндә дә төрле хәлләр килеп чыга. Гөлүс Хәбибрахмановның репертуарына керсен өчен җыр нинди булырга тиеш ул? Ой. Менә мондый сорауны биргәннәр юк әле. Менә уйлап кара әйдә әле. Минем репертуарга мин төрле жанрдагы җырларны алырга тырышам. Беренчедән, икенчедән инде әзрәк менә безнең телдә әйтик инде нестандартлырак дип әйтимме соң. Чөнки татар чагына, татар мәгънәле теге без әйткәнчә инде музыкаль ягыннан пентатоникага гына тукталып калырга түгел, икенче төрлерәк. Менә миңа күп җырларымны, менә хәзерге чыккан җырларны күбесен әйткәннәре бар. Чөнки безнең җыр түгел бу. Чөнки бу икенче төрлерәк җыр. Толи казак җыры, толи татар җыры, толи урыс җыры дип тә җибәрәләр. Һәм инде менә әле чыккан яңа җырлар берничәсе аларның әлбәттә 80нче елга, 90нчы елга кайтып кала торган җырлар да бар бит. Димәк, син куелган рамкаларны җимерергә, менә шулай үзгәртергә, системага каршы барырга. Җимереп бетереп булмый инде. Ну кирәк бит инде шундый җырларда. Гел бер төрле генә җырлар булмый бит инде. Бер төрле генә стильдә була алмый бит инде җырлар. Һәр җырчының аны таныткан җыры була. Әйтик, мәсәлән, аның репертуарында ул беренче җыр булырга мөмкин, репертуарында ул инде 5нче, 8нче җыры булырга мөмкин. Аткан җыр дип әйтик инде, таныткан җыр. Синең репертуарында кайсы җыр менә сине Гөлүс Хәбибрахманов буларак таныткан тыңлаучыларны җәлеп иткән җыр? Миңа калса ул минем менә бу Син минеке җыры. Ул беренче җыр булып бара инде. Әмма ләкин аңа хәтле минем беренче чыккан инде бер җырым Тап син мине дигән. Ул җыр инде күп тормады. Без инде бу җырга күчтек тә, аңа клиплар төшереп, шушы җыр белән киткән идек. Ул менә аның стиле. Син минеке дисеңме? Син минеке. Димәк, шул танытты. Шулай дип әйтермен. Ә мөмкинме бер куплет? Була? Куплетынмы или Әйдә үзең куплетынмы, кушымтасынмы җырлап күрсәт әле безгә. Таянда, танышырга бара кирәк бит. Син генә син кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димәк. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димәк. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк.